татарлар арасында Сөембикә турында хәтсез мифлар бар. Кайберәүләр инде аны менә шул мен әйтеп киттем. Сөембикә манарасы турында риваят бар. Кайберәүләр инде киресенчә Сөембикәне ул безнең каһарман түгел, ул теге ничек дип әйтәйем, ул татар милләтен мыскыл иткән шәхес дип тә әйтәләр, ләкин минемчә анда бу фикергә мин тулысынча килешә алмыйм. Аны ничек карарга? Менә без ничек карарга тиешбез? Әлбәттә, ул теге эпик каһарман, эпический герой дип әйтәйек инде, андый образлы түгел, чөнки ул теге әсирлеккә эләгә, интеге бүлә, ләкин без аны уйларга тиешбез. Милләтне төзегән вакытны, милләтне горурландыру өчен анда менә шундый теге матур тормыш яшәгән, шундый зур-зур каһарманлык күрсәткән генә каһарманнар түгел, шәхесләр түгел, төрле кызганыч тормышлык шәхесләр дә катнашырга тиеш, чөнки аның кызганыч тормышы аша без үзебезнең тарихыбызны аңлый алабыз. Менә минемчә инде Сөембикә ул как раз татар милләтенең кызганыч тарихын, кызганыч язмышын как раз үзенең образында турыдан-туры күрсәтә. Нигә? Чөнки ул дәүләт өчен көрәшә, дәүләт өчен, Казан ханлыгы өчен ул үзен заложник буларак әсирлеккә җибәрә бит инде, Касыйм шәһәренә. Шуның аркасында ул үзенең малаен да югалта, чөнки малаен мин сезгә әйтеп киттем инде, ул көчләп чукындыралар, ул үлә, китеп бара, шулай баласыз да кала ул. Менә анага, аннан соң инде үзе яратмаган иргәне көчләп чыгаралар. Бу инде менә минемчә менә шул авыр заманнарның, менә шул 16-нчы гасырдагы татар халкының гомумән тарихының ниндидер көзгесе кебек күренә. Димәк, менә татар милләте дә ничек интеккән, менә шулай Сөембикәгәнең язмышына да шундый күп залулар, шундый интегүләр төшкәннәр. Шуңа күрә инде без аңа карап үзебезнең халкыбызның теге иң бәхетле, горурланып минутлары гына түгел, шундый кызганыч минутларында искә төшерәбез һәм ул вакытта Сөембикәгә дә, аның малаена да дуга да кылай алабыз һәм аның белән бергә үзебезнең бүтән ул вакыттагы үлгән ата-бабаларыбызга да шулай дуга кылып искә төшерсәк тә була. Менә шуңа күрә минемчә хәзерге көндә менә Касыйм шәһәрендә татарлар әз яшәсә дә, анда һәйкәлнең ачуы минемчә ул бик безгә зур алга китеш, чөнки татарларга менә шундый каһарман геройларның дип әйтәйем, каһарман шәхесләрнең кызганыч тормышлы хәзерге көндә бик игътибар ителмәй. Ә безгә менә дөрес иттереп, менә бу линияны төсеп кенә игътибар итәргә кирәк. Благодарим почетных гостей за участие в этом историческом событии. Мен 1551 елны инде Сөембикәне Касыймга алып киткәннән соң, ул Касыймда Шаһалига Касыйм ханының хатыны булып бирелә, хәтта шул ук Шаһали да аны яратып бетми, ләкин Мәскәү дәүләте икесенә дә, ике якка да басым ясап бер-берсенә кияүгә чыгарттыра инде. 52 елны как раз ничек дип әйтәйем, ел башында анда Казанга Мәскәү дәүләте үзенең наместнигын җибәрә, урыс кешесен, менә хәтле татар ханнарын җибәргән була, шул Шаһали, ләкин Шаһалине татарлар кабул итмәй, аны Казаннан куып чыгаралар. Шуңа күрә инде Мәскәү дәүләте үзенең урыс наместнигын җибәрә, бу наместникны Казан эченә кертмиләр, капканы ябалар. Мондагы Казан эчендәге кеше генә урыс хәрби гарнизоны 300 кешелек аны үтереп чыгалар һәм мондагы урыс сәүдәгәрләрен шулай кырып чыгалар. Нардан соң инде татарлар инде үзләренең дәүләтләрен, Казан ханлыгын якларга, бәйсезлеген якларга инде бөтен көчен куалар. Шунардан соң инде Явыз Иван менә бу яшь шәһәрен төзи. Ул очракта ул Чирмешләр дип атыйлар, Чиремиса бит хәзерге көндә Мари, Чуаш халкының ата-бабалары, алар белән инде ул күрешә, аларга күп вәгъдәләр бирә, акчалар бирә, бүләкләр бирә һәм шуның аркасында инде аларның җирендә Свияжск шәһәре төзи. Ул вакытта ул утрау булмай, хәзерге көндә Свияжск утрау, чөнки аны Куйбышев водохранилище төзегәндә утрауга әйләнә. Әлеге заманда инде ул прямо Иделнең бер ярында гына урнашкан була. Анда ничек шәһәрне тиз генә төзиләр ике атна арасында, чөнки әзер бүрәнәләрне Идел буйлап төшереп җибәрәләр Кострома якларыннан, су белән төшә дә, аны тиз генә җыялар бер ай арасында.
Свияжск нәрсә кирәк була, чөнки моңа хәтле 100 елдан артык буена урыс гаскәрләре Казанны алып карыйлар, ләкин бер тапкыр да алай алмайлар. Ни өчен? Чөнки аларның базалары булмай. Менә шул хаталарны яңадан кабатламас өчен хәрби хаталарны Явыз Иван как раз шул Свияжск шәһәрен төзи. Монда алар азык-төлек җыялар, боеприпаслар җыялар, халыкны төпләйләр үз гаскәрләрен. Шуннан соң инде җыелып, әкренләп кенә Казан янына киләләр, чөнки алар инде уйлыйлар, Казанны алай алмаса, кышка хәтле кышны кунып, монда чыгып, әкрен генә татарларны теге ашка чыгарып булса да алабыз дип. Ләкин инде анда икенчерәк вакыйгалар була.